Тапшыруның дәвамы итеп, экраннар алдына Заречный шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Шабакаев Амир Муртазовичны чакырып алам. Нәм бүген ул үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен каршылый. Әлеге матур гомер тантанасы белән аны ихластан әнисе Гөлҗиһан Исхаковна, апасы Зөлфия, җизнәсе Фәрид, племенниклары Раил һәм Усман, кодагысы Мәвлүдә, кодачалары Мәрьям, Нурия һәм Наилә, Хәлметовлар гаиләсе һәм Ульяновск шәһәреннән Садыковлар гаиләсе котлыйлар. 50 ел элек табигатьнең иң гүзәл мәлендә, якты яз кояшы җиһанны нурландырган чакта, Оренбург өлкәсендә улым дөньяга аваз салган иде. Үзенең балачак, яшьлек чак гомерен Олы Труев авылында үткәрде. Бүген бездән ераграк яшәсә дә, күңелләр анардан ерагаймаган. Киресенчә, ныграк сагынып, тагын да хөрмәтләп һәм яратып яшәгән якыннарыннан юбилей көнендә котлау сүзләре кабул итсенче. Кадерле улым, абыебыз һәм энебез. 50 яшьлек гомер ул нәкъ адәм баласына шикләгән кунак булган вакытның яртысы. Бу чакта инде яшәгән көннәреңә нәтиҗә ясап, алга таба тагын да күбрәк теләк белән яши башлый һәр кеше. Алтын юбилейда сиңа без бары алтынга тиң булган сыйфатларыңны атап китәр идек. Аның иң беренчесе туган җанлы, кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, гел барыбызны да аңларга омтылып торуың. Син бар якыннарыңа карата да бик игътибарлы кеше. Без юбилееңдә ихластан бары исәнлек, саулык, тау кадәр уңышлар, теләгәннәреңә барысына да ирешергә телибез. Гомереңнең авыр вакытларында да, шатлыклы мизгелләрендә дә онытма. Гел сиңа ярдәмгә килергә, шатлыкларыңны бүлешергә ашыккан якыннарың без барын. Ел артыннан елларага, гомерләр уза икән. Яшь йөрәкле ирләргә дә 50ләр тула икән. 50ләрдә ир-егетнең иң җилле чагы була. Йөрәге яшь, күге биек, кесәсе калын була. Шуңа күрә эш почетта, урыны түрдә була. Данлауларның иң зурысы ул туган көндә була. Зур уңышлар телим сиңа, хафалар йөрсен качып, сезнең янга керсен бәхет ишекне тибеп ачып. Шир-ширлар дөньяда синең барлыкны белмәсеннәр, кайгылар аяк астында буталып йөрмәсеннәр. Бүген бәйрәм, күңелегез бәйрәмнән өзелмәсен. Тән картая, җан картаймый, дәртең дә сүрелмәсен. Тәгарәп гомер йомгагы менсен биек үрләргә, һәм котларга язсын сине 150 белән дә. Хөрмәтле Амир Муртазович, бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, алтын юбилеегызда бәхет телибез. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Kütüplerle alasın, şatlanıplar kalasın. Tileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Yaxtı hiç күңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә. Дус туган якыннарың котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Şatlanıp yaşa elle, yaşanda yaşna elle. Jırla biyip көңіл aşı, көңілнің шын деймәлі. Туған күн ул бүләкләр
bulsun, nasip bulsun Baxtli kelajaklar Tug'an kun ul bo'laklar Ham qanotli tilaklar Nasib bulsun, baxtli kelajaklar Торт! Kütüplerle ağlasın, şoplanıplar ağlasın Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin Tuğan gün ul bo'laklar, hem qanotli tilaklar Nasip bulsun, baxtli kelajak